Тәтешле районы Күрдем авылы Иске Соқырдан айырылып сыққан. Бер кеше урман арахында матур яланлы шишмәле урынды күреп кайтала, мин ялан күрдем тип оран һала. Бына шуның өчен авылдың исеме тәүдә ялан күрдем, шунан Күрдем булып китә. Бүген тормыш программаһы бай тарихлы, билдәле шәхестәре менән дан тоткан Тәтешле районы Иске Күрдем авылында. Мен 89 яшьлыйм. Ничек без ашлыкны кичергәнне һәм дә эпикейне кадерен белеп, аңгыматны карап мәктәгән шәһәрен яхшы белә торгансыздыр әйме. Шушы бер телем икмәккә тилмеребез кем балаларга хәзерге тормыш безгә оҗмахны аңлата. Кем эш сөя, кем эшне белә, яшьрәкләрне, авылда калсыннар яшьләр, үзебезнең авылны күтәрсеннәр дип тырышабыз. Безнең гаиләбез нефтчеләр гаиләсе, бер-беребезне эштә дә, өйдә дә аңлап сөйләшәбез. Иске Күрдем авылы 1833 елны Иске Соқыр авылына күчеп килә. Иске Соқыр авылында яшәүче Мәхмәт Гали Киековның Гали Соқырның кече улы Гарифулла Киеков Күрдем авылында имамлык итә, мулла була. Күрдем авылы ул вакытларда кара урман ичендә бик авырлык белән яшәгәннәр. Аларның сөрен тирләре әз булган, кирәкле әйберләр булмаганнар, тирәктә урманнар булганнар. Әмма ләкин 1855 елларда Күрдем авылы урая башлаган, күчеп килүчеләр күбәйгән һәм дә якын тирәдәге станция буендагы авылларга, базарларга барып, үзләренә арткан продуктларын, әйберләрен сатып, кирәк-ярап алып кайта торган булганнар. Һәм дә 1889 елны мәдрәсәләрдә укып, зур галим булып киткән Гарифулла Киековны Күрдем авылына имам итеп тәгаенләйләр. Ул килгәч, зур иттереп мәчет салдыра 89-90 елларда. Мәдрәсә, школа, мәктәп диелә, мәктәп мәдрәсә диелә, 2 катлы здание салдыра. Үзе армияда фельдшер булып хезмәт иткәнлектән аптека ача, шушы аптекада даруларны мохтаҗларга бушлай тарата торган булган. Һәм дә юлаучылар кышкы салкын вакытларда, шундый вакытларда юлаучылар кирип, кунып чыга торган булганнар. Алардан бер тиен дә акча алмый торган булган. Шушындай Гарифулла хәзрәт тирәктәге авылларны, балаларны, ятим балаларны җыеп, укытып, 100-дән 200-дән ашу балаларны укыткан, һәм дә надан балаларга белем бирүгә тырышкан. Гарифулла хәзрәт дини гылым белән бирү түгел, шул вакытта физика, математика фәннәре кертеп, урыс телендә кертәргә кыйшып караган, воен дела дәресләре керткән, шушылай итеп алга киткән прогрессивный мулла булган. Әмма ләкин армияда унтер-офицер офицер булганлыктан, менә 1917-18 елларда ул как офицер буларак инде революция вакытында кара списокка кирип калган. Һәм дә 1918 елны бер төркем кораллы кешеләр килеп, Гарифулла хәзрәтне үз йортында абзарына кертеп үтергәннәр. Иске Күрдем күренекле шәхестәре менән лаеклы горурлана. Башкортстандың халык шагыйре Әнгам Атнабаев менән Башкортстандың халык артисты Зинира Атнабаева ошында туган. Әнгам Атнабаевтың бер туган кустаһы Мәгдән Касим улы гомере буе янтиягенә тугрылык хаклап, Атнабаевтарның йорт нигезен хаклай. Әтиебез Мәрзия әнибез белән гаиләсендән безнең 7 бала була. 1942 елны әтиебез фронтка китә, һәм дә 42 елны аның үлү хәбәре килде. Әтиебездән калган 7 баланы әнибез бер үзе, һәм дә әтиебезнең әтисе Дәүләт Хаҗа бабай карап үстерделәр. Дәүләт Хаҗа бабай 43 елны вафат булды. Аның үлеменнән соң безнең әти урынына калган Әнгам абыебызга торып калды. Әнкәйгә булышырга, безне ашлыктан үтермәскә. Әнгам абый Biz 1928 yılında üsken vakitte bik teremek bala bula
Кішкене вақытында уже шиғырлар язуға, әдәбиетке ұмтыла. Оқыған вақытында ол енді старший класс, менен 4 яшқа оларақ. Шулай болғас, біз 4 класстарда оқығанда уже бізге малайларын жиып, задание бере тұрған еді. Мына сен фәлән күнге фәлән шиғыр yazып келесің, сен фәлән күнге фәлән шиғыр yazып алып келесің. Һәм шу шиғырларын енді қойдыр Мышаға, Қорамышада өздерінше конференция тибіртелері, конференция сөйлері. Ортада ғама бұйтары, екі яғында екі кіші комиссияшылынлары бірімнәп кіртіп шиғырларын оқыталар. Һәм мен де шиғыр яздым, алып кірділер мені жүйтіпті сақшы тұрауға шмылтық білән кіріп шиғырымны оқыған едім, ғама бұйтан қитләді. Қарағыз алипташлар бір шыны әқші ешкенші, бір шиғыр yazып башатырған мағыдан кебек шағырлары бізді орадымызда бар тейіп. Шунасым қолыма қалам алмадым, шиғыр yazылынан кетмедім. Мен ғұмыр бейі тракторға оқыдым, тракторист болдым, жер сүрдім, ашық шестім, ұрдым, барында жейдім. Данлыклы әдип Әнғам Атнабаев туған тияге турасында «Біз бұл ерде матурларға келдік» деп язган. Ауылдаштары билдәле якташының асыл сүзләренә бүген дә тугры кала. Авылыбызда бүгінгі күндә 1159 кеше яши, төрле милләт халыкларын берләштерәбез. Башкорт, татар, рус милләте, мари, удмурт халкы яши безнең авылда. Алар барсы да дус, тату гомер кичерәләр. Авылыбызның үткәне истәлекләргә бай, бүгенгесе матур, киләчәге өметле дип әйтәсе килә. Чөнки авылда матур гаиләләр корып, яшьләр яши. Менә бүгенге көндә безнең 27 яшь гаиләбез бар. Синең туган чокрыңнан күчеп килгән минем туган күрдемем. Картәтиләр безгә мирас иткән, каннар, җаннар, иман берлеген. Иске күрдем авылы бер-беренә тугры һөю менән, олы уңыштарга өлгәшкән хоклангыз гаиләләре белән дә күркәм. Бүген Зилә менән Рәмил Гатауллиндарның матур йортында 3 буын нефтьчеләре йылган. Туган ягын үзелеп яраткан кеше генә авылда яшәй ала. Су дисәң, су бар бездә, урман күп. Иптәшем белән яшәүгә 60 ел. Скварналарны җирасты ремонтлау буенча мастер булып эшләдем. Бүтән эштә эшләмәдем. Мастер булып пенсиягә чыктым. Авыр булса да, яшь чакта чыдайсың, эшләйсең. Ничек тә хөкүмәтебезгә файда китерергә тырышасың. Без бит акча артыннан куып йөргән ни түгел безнең заман. Без түлке нефті болсын, и бізден де шуны сұрайлары. Ішке келгеш мене ауылда, ауыл халқына, табиғатына сұқланғыш ие. Нешік дейсің, ешкіне білгейгіне қызмын, мектепке барам, кешелерге шығабыз. Ұлығыны абзыйлар, опалар, шул қадар башларын еп, исәнмісіз опа деп кетелер. Ауыл халқы бик теге сөйкімлілер дегендей. Эшләгәндә коллектив бейбәт булды, оқытучылар коллективы. Нефтьчеләр барысыдан ишектер инде, менә минең ирем игътибарлы, ихтирамлы, ягымлы, не бик уңган. 1 минутта тик тора торган кеше түгел, менә әле дә 80 яшьтә. Өйдә дә 1 минутта тик тормый. Безнең гаиләбез нефтьчеләр гаиләсе. Икенче шушы Гатауллин Рамилга кияүгә чыктым. Анда да яңадан нефтьчеләр гаиләсенә эләктем. Бер-беребезне эштә дә, өйдә дә аңлап сөйләшәбез. Эшне дә теге аңламаучылыклар юк. Авылда үй бетереп чыктык. 2 бала үстерәбез. Эшебез шушы 1 километр ераклыкта гына. Авылыбыз ичендә урнашкан. Мин диспетчер булып эшләйм, ирем оператор булып эшләй. Эше уңгандың ашыла уңган. Шугала уңыш кыты уларды үз канат астына алган. Яшәү, эшләү, баллар үстерү, яраткан шөгылең өчен бүтә шартлар бар иске күрдемдә. Нефтьчеләр дип даны сыккан Гатауллиндар тырышып хезмәт итә, авылдың мәдәни тормышында кайный. Üç bala var, üçüsü de neftiyanik var. Ulu balamız aramızdan gidip vardı.
Балғаннары икisi тоже нефтяник, аларның балалары да нефтяник. Кеше молайымның қызы әлі күйеуге шықты, аны да ир нефтяник. Ял ите білеміз біз. Жай күні рахатланып, балық тұтабыз. Керек жерге, өзіміздің ұшаған жерге барып, су кіреміз. И хатсыз гына өзімізше құрт тұтабыз. Ал уақытны көп кіна ала. Құрт білен шұғылдану тоже өзінше көңілі де, файдалы да. Мен бик ештен фотография білен қиштым. Үйде менің фотоальбомлар бір 20-леген бардыр. Тек отыраға яратмайбыз. Өзім тырнақ маникюрға оқып шықтым. Яқынларыма, көршілеріме тырнақ ішлейм. Анан соң пішірінерге яратам. Міне әлгі вақытта капкейк пішірім. Қамырын ішлеп, шушы тюльпанчик кетелер стаканчикларға салып, духовкаға салып пішірдік. Анан соң ішін әзгіне қуышлық ясап, ненде начинка керек, шул начинканы салабыз. Анан соң крем, ансы кремі тағын түрліше бола. Мында менеке әлгі вақытта крем чиз. Шушылай мақсус мешочекка, қопшыққа салып, кремні моторлап, шушы білекей тортикларны, капкейкларны безейбіз. Тұрмыш әмі семья білен бірге тұруда. Дурак шақта шағыра керек, дурак шақта бішәні алыра керек. 20 yaşta үйлендік, Аллаға шүкір. И үкінмәдік. Бар яклап уңган. Заман менән бергә атлап шул ук вакытта тамырларын да онытмаган яшьтәр арта баруы һөнисле күренеш. Тәтешле районы Иске Күрдем авылында яшәүсе Гатаулиндардың өс буын вәкиле был яһәттән бик күптәр өсөн өлге булырдай. Ауылыбыз Тәтешле районында Тәтешледән кала второй центр дип йөртәләр иде. Шушы типовая школада инде мин эшләгән заманда шушы школада 7-8 бала укый торган иде. Шулай бу сравнительно зур авылда күз алдыгызга китерегез. Малчылык буенча да һәм дә сөренте җирләр буенча да үзен колхозыбыз Карл Марксовда колхоз районда гына түгел, республикада алдынгылар рәтендә барды. Хәзерге көнебездә дә малчылык буенча да һәм дә сөренте ашлык буенча да ведущий позициялардан тора. Моны белән тоже мактанабыз, Аллаға шөкер. Башкортстанда единственный бер Тәтешле районы бүтән колхозларына таркытмалып калган район. Арабыздан чыккан яшьләр белән гурурланабыз. Һәм дә менә Нур театрында режиссер Байрас Ибрагимов эшләй, Янаулда халык театрында Салават Хамзин эшләй, һәм дә башкалар белән яшьләр белән гурурланабыз. Булдыклы, намыслы, һәр яһәттән һәләтле булгандары өчен Тәтешле районы Иске Күрдем авылы халкы ямле, сәмле, мәгънәле гомер кисерә. Авыл халкы яшәр өчен эш урыннары булдырылган. Кармарск исемендәге авыл хуҗалыгы эшли бүгенге көндә. Аңа Матнабаев исемен йөрткән урта мәктәп, врачлык амбулаториясы, картлар йорты, балалар бакчасы, почта һәм банк бүлекчәләре дә хезмәт күрсәтәләр безнең авылдашлар. Шулай ук эш урыннары булдыруда безгә шәхси эшкуарлар ярдәм итәләр. Алар инде авыл халкын көнкүреш яраклары белән тәэмин итүдән башка авыл кешеләренә матур итеп эш урыннарын да тәкъдим итәләр. Иске Күрдем авылында туып үткән һәркемнең язмышын билдәләүсе төп юнәлеш ян төягендә билдәләнә. Әлфия Хәмәдуллина үз бәхетен туган авылында тапкан. Вакыт талап итә торган эш табып, тормыш иптәше менән машина юнәтү хезмәтен оештырган. Һәрбер йорт сайын машиналар бар, көннән-көн машиналар күбәя һәм без автосервис ачырга булып киттек. Автосервис төзүгәч оборудованиелар алып куйдык. Шуннан кире эшчеләр, Күршеш Күрдем сельсоветында яшәүче үзебезнең халык арасыннан эшчеләр алдык эшкә. Эшкуарлык эшендә 6 кеше эшләй. Без шушы үзебезнең автосервиста машина ремонтлау хезмәте күрсәтәбез. Шулай ук безнең шиномонтажчыбыз бар, тегермәчләр ремонтлайбыз. Бар безнең диагностическое оборудование, машиналарга развал-схождение эшләйбез. Шулай ук безнең Тәтешледә район центрында тагын бер автосервис ачтык. Анда безнеке шушындай ук комплекс һәм шуның кырына автомойка да бар. Автосервис Иске Күрдем авылының кап уртаһында урнашкан. Авыл кешеләренә һәм юлчыларга автомобиль тәгәрмәсләренең дискаһын һалдыру, камера алмаштыру, кабаттан монтажлау һәм запас частьләр һатып алу мөмкинлеге бар.
Кем эш сөя, кем эшне белә, яшьрәкләрне, авылда калсыннар яшьләр, үзебезнең авылны күтәрсеннәр дип тырышабыз. Үзебезнең сервиста шушы классика автомобильдән башлап ремонтлайбыз иномаркаларга тиклем төрле услугалар күрсәтергә безнең специалистлар бөтен яктан да булдыралар. Тирәяк авылныкыларда, тирәяк сельсовет кешеләре дә килә, күбесе белә, күбесе ярата. Теләге булган кешегә эш бар. Бик күп акча чыгымнар да кирәкми эшләп китәргә, только тырышлык кына кирәк. Ни дисәң дә безнең авылыбыз уңган, тәвәккәл, булдыклы. Үзенең язмышын туган yerенә бәйләгән, бүтә тырышлыгын халып эшләгән яшьтәр ишәя. Булдыклыларга карап, олы буын иске күрдемдең киләсәге өметле дип һөенә. Элеклектән безнең халык матур яшәргә тырышты. Шуңа мендәр тышларын, анасын төрле япмаларын матур итеп шигеп, шулай итеп өйләрне бизәгәннәр. Соңнан бик матур тукымалар барлыкка килде. Но алай да шундый шиккән әйберләр ям биреп торалар. Барысында күрдем, тик күрмәдем. Күрдемнең билен бүккәнен, юкка барга жәлләтергә теләп, көпә көндез күзе яшь түккәнен. Мин күрмәдем аның ашлыкта да хәйр исәп читкә чыкканын, үрдәнгә кара көнләшкәнен, яки йыгылганга сукканын. Мин күрдем көләш йөзле, мин киң күңелле тыйнак горурлык. Бу сыйфатлар безнең балаларның баласына үрнәк булырлык. Билдәле мәгърифәтчеләрен, сәхнәләрдә үлемһез рольләр тудырган артистларын, галимдарын, шигырьдәре, әсәрләре менән үзенә мәңгелек һәйкәл куйган атнабайларын һәркем хөрмәт итә, олылай иске күрдемдә. Аңгам Касимулла Атнабаев үзебезнең Күрдем авылында 1928 елның 23 февралендә дөньяга килгәнен беләһез инде. Гаиләһен туйындырысы булып, Аңгам агай Атнабаев үзе торып кала бит инде. Әсәһенең төп ярдәмчесе. Үлгән кешеләрне юклай диләр. Солдаттар да үлгәс, юклай микән? Юкламайдыр солдат, юкламай. Ул туктамай йөри, көн буена, төн буена йөри, туктамай. 20-гә йеткән малайның йөрешендә йөри, төсендә. 20 ел көткән бисәһенең таң алдыннан күргән төшендә. Илебезгә, республикабызга данлы шәхестәр тәрбияләгән Иске Күрдем авылы әкияти төяктә урынлашкан. Балалар өчен белем һәм мәдәни усакка әверелгән мәктәптә елның кайһы мизгелендә лә айруса бер янлелек. Бала сакта зәңгәр күккә карап, бармы һинең уйга батканың? Төрхүләтләргә инә, зәңгәр күктән болыт такканын. Бармы һинең карап ятканың? Ә минем бар. Әллә нишләп шунда гашык инем болыт бабайга. Аппак хакалны ябышала, китәйнем әллә кайдарга. 2001 елның 12 июлендә безнең мәктәбебездә Әнгам агайның музее ачылды. Һәм безнең мәктәп алдында Әнгам агайга бюст ачылган. Шуннан инде мәктәпкә 2003 елда аның исеме бирелде. Шулай ук безнең Күрдем авылында бер урам Әнгам Атнабаевның исемен йөртә. Һәм 2003 елдан башлап премия булдырылды. Аны район хакимияте тапшыра. Безнең Күрдем авылында Күрдем шишмәләре бәйгесе ел саен үтә. Ул Әнгам Атнабаевның иҗаты һәм тормышын мәңгеләштерү максаты белән эшләнә. Халкыбыз иман юлына баскас офыктар киңәйде, күктәр бигәйде ди авыл халкы. Иске Күрдемдәрнең мәдәниятле, бәрәкәтле, укымышлы буындар сылбыры уңышлы дәвам итә. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Olam ayda uqoy başla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم. 1997 жылы шушы орынға Ғарифулла Хазіретінің мәчет орнына фундамент салып, мәчет түзе башладық. Хамда 2003 жылы уже ішін бітіріп işe başladı. Mescidimizde cemaat namazlarına, cuma namazlarına jıyılıp, ulğunlar tügül, biz bir türlü de bayramlarımızın din bayramını kaldırmadık. Gayet bayramların, kurban bayramların, mevlid bayramların otura turgan bulduk mescitte. Halk jıyılıp, köplep şuşunda 50-60 tabunlar hazırlap mevlid bayramları işledik. Hem de Garipullah Hazretinin işini devam edip, suhbat jıyınları işledik. Ama lakin mescidinin yartısı şunda kite turgan buldu. Bütün eybirlerimizden alıp taşıp, savut sabılar atıp, kurbanlar çalıp, şeyler işip, motor etip, tabını şəbişlə turğan bulduk. Bu da şübüzünü ümit etip, aldım məktəbdən ballarımın zəlli biterge uyladık. Hem de direksiyalar bilen gelişip, derslerden sonra bağlıp, hatta derslerden son məktəbdə okullar, məscidimizdə okullar uyuşturduk. Bismillahirrahmanirrahim. İnne aktanikal kavsar, fasali li rabbike vanhar, inne şani akal huval abatar. Sadakallahu azim. Иске күрдем халкын бүген дә рухи берлек, билим кыдраты, намыс төшенсәһе, гам куәһе берләштерә. Борындан олларды хөрмәтләргә, кешеләрне кесе итә белергә өйрәнгән урындагы халык. Әлеге вакытта без Күрдем авылында урнашкан өлкәннәр йортындабыз. Менә бүген бәйрәм, алар Масленица бәйрәме үткәреп яталар. Иске Күрдем авылындагы өлкәннәр йорты 1998 елдан башлап эшли. Бүгенге көндә бу картлар йортында 25 кеше тәрбияләнә, 25 кеше бер семья булып яшәп яталар. Алар инде юллама белән Башкортстаныбызның төрле төбәкләреннән, төрле районнарыннан җыелган апалар, абыйлар, менә Бирск шәһәреннән, Уфадан, Мәчетледән, Күрше Балтач районыннан, үзебезнең район кешеләре шушында бер тату, бер гаилә булып яшәп яталар. Аларны инде 13 хезмәткәр хезмәтләндерәләр. Кызларыбыз үз эшләренә бик җаваплы карыйлар. Менә ел буе дип әйтсәк тә була инде, алар автоном режимда эшләделәр. 2 шаротны эшләп, 2 шаротны ял итеп, шулай булуга карамастан картлар йортына bütün санитар таләпләр әйбәт итеп үткәрелү сәбәпле чирләүчеләр булмады. Хезмәткәрләр дә, монда яшәүчеләр дә вакцинация үттеләр. Әбиләрнең, бабайларның шушлай ял вакытларында мотор итеп оештыра беләләр. Шулай ук башка вакытларда да укучылар котларга киләләр аларны. Мәдәният йорты эшчәннәре, хәвәскәр артистлар, ветераннар советы белән без дә берлектә төшеп, әби бабайларыбызны бәйрәмнәр белән котлап торырга тырышабыз. Башкорт дәүләт университетын тәмамлагач та иптәшем менән ошо Күрдем авылына яшәргә кайттык. Һәм 2015 елны мине шушы мәдәният йортына эшкә чакырдылар. Шул елны эшкә чыкканыма бик нык сөенәм. Эшемне бик яратып башкарам. Киләсе килә торган урын. Менә мин инде 10 ел пенсиядамын. Шуңа карамастан, клуб безне ничектер үзенә тартып тора. Менә әле без кызлар, хатын-кызлар ансамбле белән шундай оештырдык. Оста куллар түгәрәгенә йөрибез. Безне алактыручы, безне тартучы шушы клуб. 37 ел мәктәптә хезмәт куйдым. Хәзерге вакытта инде менә 6-нчы ел өйдәмен, пенсиядамын. Но пенсияда булуга карамастан, менә без монда һәр атнаны
Атнасына 2 тапкыр шушында клубка җыелабыз. Үзебезнең ансамблебез бар, фольклорный ансамбль, вокалыбыз бар. Без монда бик теләп йөрибез. Бу безнең инде авыл халкы өчен яратып килә торган бер урыныбыз. Балалар белән дә эшләйбез, олылар белән дә эшләйбез. Бүгенге көнне клубыбызда безнең 4 түңәрәк эшләп килә. Бында инде балаларны биергә өйрәтәбез. Өлкәннәр белән менә вокал ансамбле Хазина алып барабыз. Бәйләмнәр түгәрәге дә шулай бик уңышлы гына эшләп килә. Тормыштың асыл тәгълиматын бәләкәйдән төшенгән иске күрдем халкы борынгылар аманатына тугры кала. Тырышып эшләй, яшәй. Шугала уларның гомер хукмагының һәр бурылышы горланып телгә алырлык. Бәсле, ырыслы, котлы. Кеше эшләр өчен яшәргә тиеш. Үзенең артыннан нидер мәгънәле матур эз калдырырга тиеш. Сине үлгәч вафатыннан соң кеше сине матур итеп искә ала торган кирәк. Бу дин буенча да шулай, хәзерге дөньяның талаплары буенча да шулай. Нидер мәгънәсез бер төрле үзеннән соң яхшы эз калдырмыйча, яхшы сүзләр ишкала торган калмыйча яшәүне мин мәгънәсен, сыйфатын күрмәймен.